Biz инде аны Аллаһы Тәгаләнең бүләге дип әйтәбез. Менә әлеге ойынның тагын нинди өстенлекләре бар? Шул хакта сөйләп бетсәгез иде. Allah Rabbimiz яшерді не işim? Монда хикмәт бар. Рамазанның һәр кичәсе, кадәр кичәсе сыман безгә хәерле, бәрәкәтле, шәрәфле булсын өчен. Кайберәүләр әйтергә мөмкин, кара инде бу муллалар бигрәк тә шундыйлар инде, мулла кешеләр, мулла дигән кешеләр һаман да шул садака сорап утыралар инде үзләренә. Юк. Аның хакын Аллаһ Раббыбыз үзе билгеләде. Әгәр дә мәсәлән кеше тиешле вакыттан соңга калып ашаса, әйтик ул тора алмады ди. Менә бу очракта аның уразасы кабул булыр микән? Син сау сәламәт икәнсең, син мөселман икәнсең, балык яшькә ирешкәнсең икән, әйеме җитди сәбәпләрең юк икән уразаны калдырырга, син ураза тотарга тиешлесең. Чын күңелдән аны үтәргә, эшләргә кирәк. Мода дип тә түгел, мода артыннан иярү дә түгел. Мәсәлән, теге фәлән тот икән, мине күрсен әле, ураза тотыйм әле миндә дип алай ярамый. Бу серле гыйбадәт. Син уразада түгел дип бүләргә кирәк түгел. Килсеннәр, йөрсеннәр, әйеме. Бер сүз кермәсә, икенчесе керә бит ул колакка. Шул мәҗлестә табында. Бәлки шул мәҗлестән соң ураза да тота башлар, әйме? Шәт иншалла, Алла кулында ие. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Хуш киләсең Рамазан. Мөселманнарның көтеп алган айы Рамазан айы җитә. Ул зур нигъмәт, бәрәкәт һәм бүләк ае. Бүгенге тапшыруыбызда әлеге күркәм айның өстенлекләре, үзенчәлекләре хакында сөйләшербез. Кунагыбыз Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары, Кылшариф мәчетенең имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Хәерле көн, исәнмесез хәзрәт, хуш килдегез. Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шатбыз, аеруча да инде Рамазан аенда. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Хәзрәт, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул инде изге Рамазан ае турында һәм сезнең хакта булыр. Билгеле, барыбызда инде беренче карашка әлеге Рамазан аеның ничекәлекләре хакында беләбез дә кебек. Тик шулай да искә төшереп битсәк, миңа калса бик урынлы һәм файдалы булыр. Шулай бит? Әлбәттә, һичшиксез. Игътибар экранга. Рамазан барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, күркәм сыйфатлар белән бизәкләү ае. Пәйгамбәрбез әгәр дә кешеләр Рамазан аенда ни барын белсәләр, аның ел буе булуын теләрләр иде дигән. Икенче бер хәдистә Рамазан сабырлыклар ае. Ураза тоту сабырлыкның яртысы, сабырлык исә иманның яртысы. Сабырлыкның савабы җәннәттер диелә. Бу изге ай безне барына шөкер итәргә, рәхмәтле булырга өйрәтә. Студиябезнең бүгенге кунагы данлыклы Кылшариф мәчете имам хатибы, Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәновны мөселман дөньясы абруйлы дин белгече, мөхтәрәм хәзрәт буларак белә. Кама тамагы егете Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсен тамамлаган. Аннары Сәгуд Гарәбстанында имамнарның квалификациясын күтәрү буенча институтта гарәп теле курслары узган. Без исә кунагыбызны тапшыруыбыз кысаларында күрүебезгә чиксез шатбыз. Чыннан да Рамазан айы мөселманнар өчен иң хәерле һәм иң матур ойларның берсе булып санала. Без инде аны Аллаһы Тәгаләнең бүләге дип әйтәбез. Менә әлеге айның тагын нинди өстенлекләре бар? Шул хакта сөйләп бетсәгез иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Рамазан шәриф айлары барчаларыбызга да мүбәрәк булса иде, я Рабби. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләре үзе әйтеп калдырган, әгәр дә кеше Рамазан шәриф айының бөеклеген, андагы булган әҗер ва савапларның күплеген белсәләр, аңласалар, Рамазан шәриф айы ел дәвамында бер туктаусыз булуын теләрләр иде дип безгә хәбәр итеп калдырган. Рамазан шәриф айы ул Аллаһы Тәгалә тарафыннан безгә бүләк ителгән бөек айлардан. Шушы айда бөек Раббыбыз Аллаһы Тәгалә адәм балаларына туры юлны айыра белү өчен кыек юллардан, яхшылык белән яманлыкны айыра белү өчен,
izgi kitabın Kur'an-ı Kerim'ni indire başladı. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an dibeyte. Ramazan şerif ayı şundi aydır. Şuşu izgi ayda Allah-u Teala izgi kitabın Kur'an'ı indire başladı dedi. Hem şulayık şuşu Ramazan şerif ayında bir kişi var. Ol Kadir Kadir kişisi. kişisi. Eyye. Her bir mümin Müslüman mına şuşu Kadir kişisin zarıgıp kütüp durayında, izleyin dolanı. Birevleri 27. kişi dedi, başkaları başka kişi dedi beyte. Koy birevler onun kının bilgisiz deyip deyten. Elbette. Biləsiz mi? Ana Allah Teala bizden yaşırdı. Kur'an-ı Kerim'de mahsus ayet var. Sure var. Allah Rabbimiz ayette şu Kadir kişisine bağışla betinde dürüstlükte biz Kur'an'ı Kadir kişisinde indire başladık. Nerse bilesin sen Kadir kişisi turunda diye Allah sıra verir. Nerse bilebiz biz onun turunda. Onun büyüklüğü turunda. Bilip bitire almayız. Lakin biraz gına bulsa da malumat biru niyeti bilen eyme kişi anlasın için şuşu kişinin ayga qaraganda da hayırlıraktır deyip eyte. Büyüklüğün kursete büyük Rabbimiz. Qayşansın ol. Nişip tabırğası. Allah Rabbimiz yaşırdı ni işim. Bunda hikmet var. Ramazanın her kişisi, kader kişisi sıman bizge hayırlı, bereketli, şerefli bulsun için. Ramazanın her kişisinin Kadir kişisinde gıibadet kılıp, nindi gıibadet kılırga tilesek, şu gıibadetini başka kişilerinde de kılıp, şu izgi Ramazan şerif ayın büyüklüğümüz için Allah Rabbimiz anı bizden yaşardı. Biz de bitinde şundi gadet barayım, biz kütüp durabız da şu mahsus şu izgi istelikli, hayırlı kişilerine şunda gıibadet kılabız da başka kişiler turunda unutup jiberabız. Mana şu Ramazan şerif ayında da indi büyük Rabbimiz Allah Teala şu Kadir kişisin Ramazan şerif ayında yaşırdı. Her bir kişisinde biz gamel gıibadet kılıp ecir savaplar ümmet edip büyük Rabbimiz Allah Teala'ya yalvarıyoruz için. Siz qarağız nindi gacayip peygamberimizin hadisi de var bit. Men sama Ramazana iman ve ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min zanbihi di. Eğer birev Rabbisine gına inanıp Allah Teala'dan gene ecir savap ümmet edip uraza tutsa büyük Rabbimiz şu bendenin barşa günahların gafu ederdi. Yarı eğer de kişi hazır uraza tuta almasa nişerge değişti. Şul vakitte ikinci işigin kursata peygamberimiz. Men qama Ramadanan imanen ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min zanbihi di. Eğer bir Ramazan şerif ayının kişilerin, tünlerin teravih namazları bilen uzdırsa Allah qağına ışanıp onlardan gına ecir savap ümit edip büyük Rabbimiz Allah Teala onun günahların hata kimşiliklerini kişirir dedi. Biz barımız deden bağları ciddi sebep arkasında kişi urazada tuta almasa, tünlerin teravih namazlarında okuy almasa, bu bende hazır Ramazan şerif ayının ecirinden mahrum kalamını yok. Peygamberimiz yanarsa debeyte men qama leyletel kadri imanen ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Eğer birey Allah'a ışanıp onlardan gına ecir savap ümit edip Kadir kişisindegine bulsağına da indeyme. Gıibadette usul kişini uzdırsa Allah Teala hata kimşiliklerin gafu eder. Emne kimler uraza tutudan ozat etile? Ol barlık Müslümanlar içinde mecburi mi? Kur'an-ı Kerim'de büyük Rabbimiz özü bizge balay dibeytti. Dürüstlükte Allah Teala sizge jingillik dili. Allah Teala sizge ağırlık dilemi dedi. Mesela kişi seferde bulsa ya ki türmede otursa mümkünlük bulmasa uraza tuturgayma ya ise korkunç bir şiir bilen ağırsa hem indi tabiplar sana hiç şiksiz uraza tuturga yaramı deyitse men şulay yok mesela ağırlı hatın ya ki indi bala imizüşü hatınlarımızda enilerimizde barayma mana bu kişilerge uraza tutmaska yarı dürüst ama ciddi sebep arkasında bitindalar uraza tuta almadılar. Şu kişi seferinden, misafir seferinden eğlenip kayıtkaş. Avru kişi selametlengeç, eğmetirilgeç. Hem indi şu enilerimiz bala, imizü enilerimiz eğme. Olda bulsa indi şu kileşekte, razına bulsa da mühitleri, yaşav mühitleri tanışlanıp gitse, şu vakitte künge urazaların tutup çıkarga teyişler. Eğinde eğer de kişi mesela kronik ağrılar bilen ağrı iken mesela ana darusuz yaramı, onkoloji bilen ağrışılar var, başka türlü ağrı bilen sırxalanışılar var, ul işrakta alar, hallerinden kilse, maddi mümkünlükleri bulsa,
fidye sadaqaсын bирергә тиешлеләр. Дөрес аңласалар иде безнең тамашачыларыбыз да, муллаларга, абыстайларга түгел. Коръәни Кәримдә Аллаһ Раббыбыз аның да шушы хакын билгеләде. Мискиннәргә, фақирләргә, мохтаҗларга, тылларга, ауруларга дип. Һәм инде Аллаһ юлында йөрүче шәкертләргә дип Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәм аның Расулыбызга аның урынында билгеләде. Алайса кайберәүләр әйтергә мөмкин, кара инде бу муллалар бигрәк тә шундыйлар инде, мулла дигән кешеләр һаман да шул садака сорап утыралар инде үзләренә. Юк. Аның хакын Аллаһ Раббыбыз үзе билгеләде. Дөрес урынга, тиешле урынга, хәленнән килсә кешенең матди мөмкинлеге булса, матди мөмкинлеге булмаса, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә ялвара, анардан сорый, догада була, истигъфар кыла. Аннан соң менә кайбер кешеләр, мин дугалар да белмим, мин намаз да укый белмим. Менә мондый халәттә ураза тотсам, ул кабул булмас дип инде ураза тотудан баш тартырга да мөмкиннәр. Менә бу очрак өчен нәрсәләр әйтер идегез? Шикләнү шайтаннан шикләнергә ярамый. Кем өчен ураза тотабыз, кем өчен намаз укыйбыз, кем өчен садака бирәбез? Иң әүвәл Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Бөтен эшләребез, гамәлләребез бөек Раббыбызның ризалыгы өчен кылыныла. Исламның шушы ураза бит инде 5 нигезенең берсе булып тора. Син сау сәламәт икәнсең, син мөселман икәнсең, балык яшькә ирешкәнсең икән, әйеме җитди сәбәпләрең юк икән уразаны калдырырга, син ураза тотарга тиешлесең. Чөнки бөек Раббыбыз үзе әйтә: "Фәл ясум", шушы изге айга ирештең икән, уразаңны тот диде. Һәм инде шуңа күрә шушы гыйбадәтебез аша Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешсәк иде, я Рабби. Менә дугаларына килгәндә аны бит инде укып та ниятең булгач, укыгач та кабул ителә торган шулай бит. Нәрсә соң дуга? Дуга нәрсә ул? Дуга ул сорау, ялвару, мөрәҗәгать итү, теләкләр теләү дип тәрҗемә итәбез без аны. Гарәп телендә генә яки анда фарсы телендә генә Аллаһ Тәгаләгә ялвар дигән сүз юк. Дуга Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә ялвару теле ана телебез. Кайсы телдә сиңа Раббың белән аралашу җиңел, шул телдә син Раббыңа ялвар. Карагыз, Раббыбыз нәрсә дип әйтә: "Удуни астаҗиб лакум". Миннән ике кулыгызны күтәреп сорагыз. Югарыга сорап күтәргән кулыгызны, дугагызны кабул итмичә буш төшерергә уялырмын дип Аллаһ Раббыбыз вәгъдә итә. Иң мөһиме дугаларыбыз, теләкләребез чын күңелебездән булырга тиеш. Укылмаган яки укылган намаз өчен айрым сорау, уразабыз өчен айрым сорау. Шуңа күрә шикләнмичә, матур итеп, ниятләребезне дөрестләп, Алла бирсә шушы Иң ураза. мөһиме күңел белән шулай. Әлбәттә, бөтен нәрсәгә ният кирәк. Ният кирәк һәм чын күңелдән аны үтәргә, эшләргә кирәк. Мода дип тә түгел, мода артыннан иярү дә түгел. Мәсәлән, теге фәлән тот икән, мине күрсен әле, ураза тотыйм әле миндә дип алай ярамый. Бу серле гыйбадәт. Бу гыйбадәт безне, Аллаһның бәндәләрен, безне бөек Раббыбыз белән бәйли торган бер күренми торган җеп булып тора. Һәм бөек Раббыбыз нәрсә дип әйтә? "Куллу амали ибн Адама лаху". Һәрбер адәм баласының кылган гамәле үзе өчен кылына. Намазы да, биргән садакасы да, төзегән йорты да уразадан гайри ди. Ураза минеке һәм аның савабын мин үзем бирәм дип әйтә. Ягъни шушы уразаның әҗр савабының бөеклеген бөек Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә үзе җиткерәчәк, Алла бирсә. Шуңа күрә безнең кардәшләребез шикләнмәсеннәр, матур итеп, ниятләрен дөрестләп, шикләнмичә шушы гыйбадәтне кылсыннар, Алла бирсә. Менә сәхәр ашау турында аерымда сөйләшеп бетәсе килә. Әгәр дә мәсәлән кеше тиешле вакыттан соңга калып ашаса, әйтик ул тора алмады ди. Менә бу очракта аның уразасы кабул булырмы икән? Сәхәр ул шулай гыйбадәт. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Сәхәргә торыгыз, сәхәрне ашагыз. Чөнки шул вакытта Аллаһның бәрәкәте килә дип әйтә, дугаларыгыз кабул була дип безгә әйтә. Әйе, без адәм балалар кай вакытта ялкауланып та китәбез, кай вакытта арылып та кайтыла, йоклап та калынына. Кай вакытта кишен ашап яталар. Кай берәүләр әйме. Ләкин шусын әйтергә телим. Хәзер Аллаһка шөкер будильниклар бар. Шикләнмичә матур итеп будильникны куясың да, якыннан уянасың да, ашыйсың килмәсә, бер йотым су булса гына да әйме, яки анда сөт булса гына да bir хөрмә белән кабып шушы авызыңны чайкап ният кылсаң, нур өстеннән нур гына булачак. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Сәхәргә игътибарлы булыгыз" ди. Ә инде йоклап каласың икән, аны бик игътибарлы булырга кирәк. Без бит инде Рамазан шәриф айы буе ураза тотырга ният кылабыз башыннан. Һәм инде авыз ачкач та, шушы ифтар кылгач авыз ачкач та, шушы ниятебездә нәрсә дугаларыбызда: "Раббым, шушы көнне синең ризалыгың өчен уразамны тоттым, гыйбадәтләремне кылдым, кимчелексез итеп кабул итә һәм иртәгесе ураза көнне шулай ният кылдым" дип әйтеп куябыз. Йоклап калсаң да,
İnşallah Allah verse senin niyetin dürüst, urazan dürüst Allah verse. Eğinde yıklap kalıp tege aşamayışan kaldın iken aşarga yaramaydı o vakitte. Matut kurkem sabarlık bilen, tüzümlük bilen urazabızını tutup şığırga tiyişle. Ham şunsun da aytasım kile, bu urazanın birinci günleri bizim başlandı. Biravlarının başları ağırtırga mümkün ceset biter, organizm iyileşirge tiyişle. İkinciden kay biravları unutulup rizıkta kavub jiberge mümkün. Ey bu da Xudayım urazam bozuldu. Gadet boyunca şöyle. Rizık kavub jiberdim bitindi min dip barşılmasınlar Peygamberimiz aytı. Eğer birav uraza keliş, unutulup rizık kavub jiberse, süyinsin Allah Teala'nın ferişteleri anı aşattılar deyip, kurutmayşa urazasını devam etsin deydi bızmayşa. Mine iftar aşları turunda da söyleşip ötesi kile, bu indişinden de en soğuplı amellerinin birisi bulup sanalıdır, değil mi? Elbette. İğne, tuğanlarını, körşülerini, şol vaxta fəqetlerini jiyip boş ötker, bu indi bik soğuplıdır. Elbette. Mine bik dürüst aytdınız, niçin degende biz gıybadetni buysunu tercüme edildi. Allah Rabbimizga buysunu. Kay biravlar ana şuşu Kur'an oku bilen gene, namaz oku bilen gene, meşitge varu bilen cuma namazlarına, sadaka biru bilen gene şikliler, şikke koyalar. Yok. Gıybadetnin ikinci türü de var bid. Kur'an'da Allahu zeyde eti anileri bizge yaxşı münasebette bulu. Tuğanlık jiplerini nıgıtu, kurşı haklarını haklav, din kardeşine karata merhametli bulu. Ol da şulay gıybadetnin bir türü bulup tura. Şuna göre Peygamberimiz nersedi? Eğer bir Ramazan şerif ayında uraza tutuşuğa ağız açtırsa, biz ana gadetteyinde ağız açtırsa deyip biz hazır bir matur sözünü kullanağız betinde iftar kıldır deyip iftar kıldır degen söz betinde. Lakin bizning evi babalarımız şolu bir manada tekse garip şaması tatarşa. Ağız açtırı. Haminde neseytirge dilim şuşa bir kişiye uraza tutuşuğa birav iftar kıldırsa, ağız açtırsa Allah Teala tege uraza tutuşunun urazasının ecrin kimetmişe şuşa ağız açtırışığa da nasip ederdi. Şuna sorabilirler sahabeler, ya Resulallah, eğer de biravının mümkünlüğü bulmazsa, ağız açtıra, o ışraktan işlerge. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Bir hırma jimişi birip gine bulsa da, bir yıtım süt ansı bulmasa, bir yıtım su bilen gine bulsa da, ağız açtırsanız, Allah Teala şunduk ecir ve sevapını nasip ederdi. Bu Ramazan ayı, barşalarımızga da mümkünlük fırsat. Tuğanlıq jiplerini nıgıtu için, kurşı haklarını haklav için bir-birimizge karata şefkatlilik, mihirbanlıkını arttırı için bu büyük fırsat bulup tura inşallah. Allah Rabbimizin rahmetine irşirgetli iken anlasak idi. İftar ağız aşı meclislerinde meclisimizin kabul buluğuna mulla da abıstayda sebepçi tügül. Emne şunda jilgan tuğanlarımız, yakınlarımız, kurşularımız, meclislerimizin kabul buluğuna sebepçi bulup duralar. Şunu iste tutsağıydı. Emne bu iftar aşlarına eğer de kileyken uraza tutmağın kişi. Bu rıhsat etilir turgan gamel mi? Elinde şulay da uraza tutuşlarına kilirge teyiş mi? Tiyiş degen söz farz degen manada. Mene biz meselen meşitte bir kişiden de sırap durmayız. Uraza da masin, uraza da tuğulmesin deyip her bir kişi özü için özü cevap verir. Hem aytıp duran bit. Mesela bir kişiden sorarga mümkün, abi, apa sen uraza da mı, kardeşim sen uraza da mı deyip. Mena kara belki uyalıp, uyalığından aldalap da koyurga mümkün. Uraza bulmasa da uraza da men deyip. Lakin bit Allah'ın aldalap bulmay. Lakin meclislerge indi elbette savapka irşirge dilesek, hiçiksiz indi elbette bu Ramazan şerif ayında gana bulsa da uraza da buluşularını şakırıp Allah'a hürmetimizni korsetsek, küpme Allah Teala ecir savap bir evitinde. Lakin urazada tugul bu kişi deyip türlü kişi var. Mesela ilken yaştaki ebi babalarımız ciddi sebep arkasında şu avruları kişili bulu sebeple urazda tuta almıyorlar. Lakin onlar duada değil mi? Elbette namazda, duada şakırık gelsinler. Allah'ın da köngüllerini kurik Allah'a da beyran bulsun. Şuna göre tege sen urazada tugul deyip bularga gerek tugul. Gelsinler, yürüsünler Bir söz kirmese ikincisi kirep kulakka. Şul mecliste tabında. Belki şul meclisten sen uraza da tuta başlar Şak inşallah Allah kulunda iyi. Mine iftar aşları degenden soňky yıllarda Tatarstanybızda ayırım hotin kızlar iftarı da ötkerile başladı. Mine bizning haberçimiz de eligi şaranyň aýyşdyruşylary Razik Abdurrahmanov hem Cennet Minhajova bilen ilimtege çykdy. Birgelep süjetni garap etegelim. İhtibar ekranga. İzgi Ramazan ayında hazır nindigine көркем şaralar ötmi.
Хатын-кызлар ифтары ise аларның барыннан да аерылып тора. Чөнки ул үз эшенә 1000-гә якын гүзәл затларны җыя һәм мөһим социаль мәсьәләләрне дә күтәрә. На самом деле все начиналось с женского ифтара, который мы проводили здесь, в Туган-Аулом. Какой-то основной идеи не было, больше про то, чтобы всех собрать, объединить. И у нас были разные форматы, то есть форматы лектория, у нас был формат показа. И со временем мы поняли то, что именно показ привлекает больше всего внимания. Я начала осмыслять, что нужно женщинам. И в данном ракурсе мне стало интересно дать женщинам именно возможность найти свой стиль. Бүгенге көндә Җәннәт ханымның проекты белән Россия өлкәләре генә түгел, хәтта чит ил вәкилләре дә кызыксына башлаган. Казахстан, Төркиялеләр мисал өчен үзләрендә дә әлеге проектны күрергә бик теләрләр иде. Обращались из Самары, из Ижевска, из Москвы. Из Москвы девочки сюда едут целыми группами, потому что им прям не хватает такого проекта. Я горжусь этим проектом. Почему? Есть возможность также поднимать очень важные, острые социальные темы. Если, например, в том году мы поднимали тему здоровья женской груди, онкологии, и после этого многие пошли провериться, в этом году мы хотим поднять тему насилия в семье, и я очень надеюсь, что это также задаст волну. Җәннәт проектның идея авторы булса, оештыру мәсьәләләренең күбесен Радик әфәнде Абдрахманов хәл итә. Бу юлда без аларны эшлекле очрашуда, проектка әзерләнү детальләрен хәл иткәндә тоттык. Мы к этому мероприятию очень трепетно относимся, потому что оно для нас особо важное, потому что это только именно женское мероприятие, а девушки к нему готовятся, они заранее собирают наряды. В этом году будет белый дресс-код. Я думаю, что будет он вообще просто очень красивый. Радик әфәнде хатын-кызларны хәзерге заманның нәфис көче дип атый. Шара югары дәрәҗәдә усын өчен дә ул тырыша. Килгән кунакларга мул табыннар кырылачак, зауыклы бизәлеш көтәчәк, җылы мөхит хөкем сөрәчәк. Ни диек, шара быел көтелгәннән дә уңышлырак узсын. Без дә бу теләкләргә кушылабыз, шулай бит. Менә бүген тапшырубыз кысаларында инде берничә тапкыр Рамазан айы ул сабырлык айы, сабырлыкның савабы ул җәннәттер дип әйтеп үттек, шулай бит. Менә сабырлыкны ничек сакларгасың? Бәлки берәр нинди дуасы бардыр. Беләсезме, Рамазан шәриф айы ул тәрбия айы. Ул бит әле ризыктан, эчемлектән генә тыелып тору түгел диде пәйгамбәрбез. Телеңне, кулларыңны гөнаһлы сүзләрдән, кирәкмәгән гамәлләрдән дә тыеп тору ул дип әйтте. Шуңа күрә янә ул кисәтә пәйгамбәрбез. Нәрсә дип әйтә? Күпме кешенең уразасының ахырында фақат аның аш сусау тору гына калыр. Бернинди савабы булмас ди. Шуңа күрә Рамазан шәриф айы ул сабырлык айы дигәндә без үз, ягъни мөселман, Аллаһның барлыгына, берлегенә инанучы кеше үз өстендә эшли. Мәсәлән, күпме кеше шу Рамазан шәриф айында тискәре гадәтләрдән ваз кичәләр, тәмәкеләрен калдыралар, хәмер эчемлекләрен калдыралар. Күпме кеше таравих намазларына, җомга намазларында катнашып, намазга басалар, Аллаһның биргәненә шөкер, чистарыналар, пакланалар рухи яктан. Шуңа күрә аның аерым бер дугасы юк инде, ләкин Күңел белән шуңа омтылырга кирәк. Омтылырга кирәк, сабыр итәргә кирәк, әлбәттә. Мәсәлән, гади вакытларда кирәкмәгән сүзне әйтсәк, Рамазанда туктале уразан тыелып торырга кирәк, шулай бит. Бозылуы ихтимал дип тынычланып куясың. Илфар хәзрәт, менә тапшырубыз ахырына да якынлашты инде. Шундый матур, рәхәт әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә тапшырубызда көтеп калабыз. Сау булышабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Изге айда изге гамәлләр кылыйк. Рамазан айы мүбәрәк булсын, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.